Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Без бүтән дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен, көн күрешен яктыртабыз. Бүген безнең программада Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасы Самара өлкәсендә. Шушы Гали җирлегендә монда шәҗәрәсе буенча да, үзенең бабалары, аталары буенча да алар җир кадерен белгән кешеләрне белеп саклап яшиләр. Иске Әшер авылында хәтер скверы булдырылачак. Оренбургтан Фирүзә Сәләмова. Безнең авылның халкы элегелектән бик, шая дип әйтәләр татарда. Халык, батыр халык инде, эшчән халык. Татарча шигырь уку конкурсы Удмуртиядә яшәүче татар балаларын бергә җыйды. Каеш будым билемә, тасма таптым җиңемә, йолдызлы бүрек кидем, мин солдат булдым дидем. Томскның да үз казаны бар. Да, хуҗа юк. Хуҗа, если булса, он был, конечно, решал бы этот вопрос. Тапшыруыбыз азагында көрәшчеләр сәхифәсе. Көрәш бүген дә илһам чыганагы булудан туктамый. Ул рәсем сәнгатендә, җырларда. Татарлар тапшыруы Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасының ел дәвамында төрле район, өлкәләрдә узган чараларын һәр даим яктыртып бара. Алар тормышыбызда игътибар җитмәгән проблемаларны күтәреп чыгаралар, шактый күп тармакларны үз иченә алган очрашулар оештыралар. Бүген сезне Самара өлкәсенә алып барырбыз. Анда нинди үзенчәлекле очрашулар булганын Ләйсәнә Садретдинова җиткерер. Татар халкының тамырлары авылларда. Ничек кенә булмасын, без һәр вакыт авыллар хакында сөйләү урынлы. Хәзер без Самара өлкәсе Похвеснево районы Гали авылында. Әлегә 400 елдан артык тарихы булган авыл хакында ишетмәгән татар сирәктер. Бүген монда Ак калфак татар хатын-кызлар оешмасының очрашуы. Киңәшмәгә җыелган хатын-кызларыбызның иң беренче очрашуы Гали авылының мәктәбендә узды. Күчмә утырышның темасы, исеме шәҗәрәләрдә бабаларыбызның тарихи хәтере дип атала. Ни өчен Самар өлкәсе, ни өчен беренче көнне без Гали авылында булырга уйладык? Хәзер иң төп проблемалар җир проблемасы. 2100 халкы булган Гали авылы җир кадерен белеп саклап яши. Монда җир кешеләре гомер итә дисәк, дөресрәк булыр. Бүгенге көндә фермерлар, минем зур иш фермер хозяйство бар. Бер фермерда 450 баш сыер җәнлеге, сөт сау сыерларында 3000 гектар җире бар. Икенче фермерым только җир буенча гына эшли. Аның 1000 гектар җире бар. Безнең авылда бер 30 кишле егет бар безнең авылда менә. Барысы да эшмәкәр, бездә строительләр бар, бездә фермерлар бар. Бездә юл салучылар бар. Ит, сөт, он, май һәрхәлдә кешегә көндәлек яшәү өчен нәрсә кирәк, барысы да авылда җитештерелә. Ит цехы, ипи пешерү, төзелеш материаллары булдыру, 20 гектарда 400гә якын теплица булу бу табигый. Чөнки Гали авылы халкы барысы да үз эшләрен булдырып гомер итүчеләр. Без бөтенебез 100 хатын-кыз җыелып, безнең регионнардан да 9 регионнан бар монда, Татарстанның 37 районыннан бар. Безгә өйрәнерлек әйбер Самар өлкәсендә җитәрлек. Хак, инде әйткәнебезчә, очрашулар мәктәптән башланды. Кыскача мәктәпнең эшчәнлеге хакында. Мәктәбебез хәзерге вакытта 200 бала безнең укый, 201 нидә. Күпме укытучы белем бирә? 20 укытучыларыбыз 24, бөтенесе квалификация үткән, бөтенесе укыган. Иң мөһиме безнең балаларда иң беренче урынга тәртип хәзер чыга. Тәртип. Ана теле укытыла, музейлары да бар, чын татар авылында була торган татар мөхите монда. Мин 5нче сыйныфтан тотынып 9нчы сыйныф балаларны укытамын. Әдәбият атнасына бер мәртәбә, то есть 1 сәгать. Тел, как внеурочка булып бара инде, ул туры шулай ук 1 сәгать бара. Менә Искәндәр, әлеге музей турында сүз алып барсак, монда нәрсәләр тупланган? Менә 2 бүлмәгә бүленгән безнең музей. Берсе архив документлары, икенчесе школлар әйберләре инде җиһазларында аерым. Авыл халкының инде. Инде күргәнегезчә мәктәп гөрләп эшли. Быел мәктәпкә 21 бала укырга кергән. 75 бала балалар бакчасында йөри. Инде быел 90 балалык яңа балалар бакчасы сафка басачак.
Бу яшь гаиләләрнең күптәнге хыялы иде. Үз авылларында балаларын татар мөхитендә тәрбияләү. Ә яшьләр авылда кала. Алар инде зур бер урам булып яшиләр. Үз йортларын булдырып, үз эшләрен ачып. Менә шундыйларның берсе Сафиуллиннар. Хәләл цехлары бар, маллар тоталар. Бездә 30 артык халык эшли бит була. Biz ясыйбыз 18 тоннадан 20 тонна кадәр инде айна. Без хәләл продукция безнең ая безнең үзебезнең авыл байлары инде кайтып, хәләл итеп суеп, итеп безгә тапшалар инде. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, Самар өлкәсе Гали авылы менә шушындый күп балалы яшь гаиләләре белән аерылып тора. Ә без инде үз чиратыбызда кая гына барсак та, менә шушындый кечкенә генә күчтәнәчләр белән йөрибез. Бүген менә әлеге Кукмара тавасы нәкъ Сафиуллиннар гаиләсенә калдырачакбыз. Рәхим итеп алалы Самат. Европейское качество, экологически безопасное антипригарное покрытие, длительное и комфортное использование. Все это посуда Кукмара. Тепло и уют в каждый дом. 8 800 333 93 45. Күп балалы гаиләләр мен хәзер тушыгына әйтәмен, олайсене, алар безнең 25-30 гаиләгә якын. Менә мин үземнең балаларымны гына әйтәм. Минем улымда 4 бала, 3 малайда бер кыз. Икенче малайында 2 малайда бер кыз. Барсы да авылда яши. Барсы да авылда яши, икесе дә авылда яши. Инде бүгенге вакыйга хакында Аккалфаклылар авыл тормышы белән танышып йөри. Мәктәп, мәдрәсә, яңа мәчеттә булдылар. Мәдрәсәбез 1992 елда ачылды. Әлегесе көнгә хәтлек эшләп килә, әлхәмдүлилләһ. Шушы чорда 400-дән артык шәкерт чыгардык. Әлхәмдүлилләһ. Шуларның 250-се имам булып, имамчылык вазифасын алып баралар. Бүген ничә шәкерт белем ала? Бүгенгесе көндә безнең заочное отделениедә 31 шәкерт белем ала. Вечерное отделениедә 102 шәкерт белем ала. Авылы инде үзе само по себе инде ул дине авылы. Нык монда динне тоталар, мәчетләргә йөриләр. 4 мәчет бар инде. Аларның эшчәнлеге хакында без киләсе тапшыруларыбызда җиткерербез. Кич белән кунаклар клубка җыелды. Монда чигү усталары белән танышу, бавырсак пешерү буенча һәм башка кызыклы мастер-класслар әзерләнгән иде. Мин бу авылда килен булып килдем. Авылны бик шаттым. Бик уңган халык яши. Миңа шунысы шик. Авылда бит эш юк диләр. Ә монда эшсез утыручы кеше юк. Килен сөлгесе кыстарга киләләр. Менә шушы яулыкны биргәчтен, никях та, туй да шунда гына була. Шусыз бездә кыз бирү юк. Безнең илгәрге гореф гадәтләребез әлдә саклана, әлхәмдүлилләһ шөкер. Авылыма меңнән рәхмәт. Безнең кешеләребез әйбәт. Менә монда күргән чигүләр, нинди фикерләр? Бик яхшы. Яңа рисунлыклар бар, яңа башкача чигүләр. Алар азгына һәр бер әтәләр авыл башка, кавым башка. Андалар башкачадрак чигәләр. Аны да мин төшертеп яза бардым. Безнең авыл зур, матур, халкыбыз уңган. Бездә 4 мәчет бар. Безнең авылда бик матур бәйрәмнәр, зур бәйрәмнәр үтә. Иң гаҗәпләндергәнде авылның зурлыгы булды. Шундый мөгъҗизалы авыл кебек миңа тоелды. Бу авылда чынлап та яшьләр күп. Халыкның кунакчыл булуына, йорт җирләренең матур булуына һәм үзләренә шөгыль табып, үзләрен өчен, халык өчен эшләгәннәренә сокланып куя алмыйм. Кыскасы, Гали авылы ничек дөрес кыйбла алып яши башлаган, шулай дәвам итә. Иң мөһиме, киләчәген кайгырта. Ә узганнарны онытмый. Затлы ул кызларына рәхмәтле. Ләйсән Асадретдинова, Татарлар, Гали авылы, Самар өлкәсе. $160 меңлек грант. Бу акчага Матвеевка районының Искешир авылында хәтер скверы булдырылачак. Әлеге грант Мәскәүдә бердәм Россия үткәргән проектлар конкурсы нәтиҗәсе. Ул Оренбург өлкәсеннән җиңү яулаган 2 грантның берсе. Зур батырларны биргән кечкенә Искешир авылының хәтер скверында тагын ниләр булачагын Фирүзә Сәләмова белеште. Дизайн проект 2018 елда әзер булса да, җиңү хәбәрен күптән түгел генә алдылар. Хәтер аллеясы авылның уртасында, мәдәният йорты янында планлаштырыла. Бу проектның шишмә башында Искешир авылы хакимияте башлыгы Венер Валиев тора. Ана менә монда куябыз инде. Тружником тылы диләр, тылда эшләгәннәргә памятник куябыз. И менә моннан пешеходный дорожка дип юл ясап,
Менә монда скамейкалар куеп, освещениелар дип, ниләр куеп, шушында халыкка ялтырга урын әзерләр бирде. Туган якларны шәхесләр данлый дип, җирле халык аллеяны булдыруга берничә ел элек үк алына. Эшне авылга нигез салучы Әшир исемле кешегә хәтер ташы куюдан башлыйлар. Иске Әшир авылы иң элек Советлар Союзы герое Әкрәм Шамкаевны биргән авыл. Биредәге мәктәп тә аның исемен йөртә. 1943 елны Днепрны кичү барышында кылган батырлыклары өчен Советлар Союзы герое исеме 9 кешегә бирелә. Әкрәм Шамкаев шуларның берсе. 2 орден Красной Звезды имит итәләр районда, икесе дә безнең Әширдән. Районда бүтән орден Красной Звезды имит иткән безнең срочниклар дигән инде солдатлар юк. Безнең авылның халкы элегелектән бик, шая дип әйтәләр татарда. Халык, батыр халык инде, эшчән халык. Исәннәргә һәм вакытсыз безнең арадан китүчеләргә истәлек ташы. Бу саладан кайнар нокталарда 25 кеше катнаша. Шуларның 24-е исән имин кайта. Авылдашларның күпчелеге Афган белән Чечняда була. Исән кайтып та төзәлеп бетмәгән яралардан бакыйлыкка күчүче Кызыл Йылдыз ордены белән бүләкләнгән Фәрит Кәримов. Бу парк әтием турында да яхшы хатирә булыр иде ди батырның кызы. Минем әти Афганда хезмәт иткән. Аның бар орден Красной Звезды. 23 яшьтә инвалид первой группы булып кайткан. Аның аягына 8 осколка кергән. Балаларына мин генә. 2012 елда 21 февральдә әти üzülде инде. Сугышчан дуслары турында истәлекләр онытылмаслык. Кабулда пересельный пунктта бер-беребезне таныдык. Напротив торадыр, бүтән стройда. Шуннан соң кочаклашып алдык бер-беребезне. Бергә пересельный пунктта 2 көн булдык заның белән. Ну хезмәт итәргә покупательләр алып китте бүтән ергә. Аны алдылар Асыдабадка, мине Кандагарга алып киттеләр. Шуннан соң инде хезмәт иткәндә, 1 елдан соң 87 елны булды, по-моему, мин хат алдым, что Фәрит тяжело ранен булган, госпитальгә эләккән. Киләсе елда бу хәтер паркында яңа агачлар утыртып, һәйкәлләр куеп эшне дәвам итәчәкләр. Әлбәттә, әлеге дизайн проектны ахырына кадәр җиткерү өчен бу сумма гына җитеп бетмәс. Зур программаларда катнашу өчен авылда 1000 кеше яшәүдә кирәк. Ә бит проектта әле тыл һәм сугыш ветераннарына да һәйкәл каралган. Шулай да авылдашларда, якташлардан да ярдәм булыр дигән өмет бар. Чөнки Матвеевка районында герой якташларына мемориаль такта куючылар, мәктәпкә аның исемен бирүчеләрдә иске Әширләр беренче булды. Оренбур өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның 2нче өлешендә Татарча шигырь уку конкурсы Удмуртиядә яшәүче татар балаларын бергә җыйды. Кайыш бүген билемә, тасма таптым җиңемә, ялгызы бүрек кидем, мин солдат булдым дидем. Томскның да үз Казаны бар. Да, худя yok. Худя, если булса, он был, конечно, решал бы этот вопрос. Тапшыруыбыз азагында көрәшчеләр сәхифәсе. Көрәш бүген дә илһам чыганагы булудан туктамый. Ул рәсем сәнгатендә, җырларда. Удмуртияның Төньяк районында урнашкан Кистем авылында балалар арасында татарча шигырь уку конкурсы узды. Монда Болезина районыннан һәм Глазов шәһәрендә белем алучы балалар бакчасында тәрбияләнүче 50-гә якын бала катнашты. Кистем татар авылы, монда ана теле фән буларак укытылудан бер кайчанда туктатылмаган. Балаларның күбесе катнаш гаиләләрдә тәрбия алсалар да, татар теленә ихтирам һәм игътибар зур. Укытучылар исә укучыларны кызыксындыру өчен ниләр генә уйлап тапмый. Әлеге конкурста шуны исбатлый. Кайыш бүген билемә, тасма таптым җиңемә, ялгызы бүрек кидем, мин солдат булдым дидем. Кистемдә шигырь уку конкурсы быел 15-нче тапкыр узды. Әлеге матур, әһәмиятле чараның үткәрү тәртибе үзгәрмәй. Ә менә темалары яңарып тора. Дуслык, белем, хезмәт, тарих, моңа кадәр күтәрелгән әһәмиятле темаларның кайберләре. Быел конкурс Удмуртия һәм Татарстан республикаларының 100 һәм Бөек җиңүнең 75 еллыгына багышланган иде. Минем бабам герой булган, бер дә куркак булмаган, бик күп орденнар калган. Тик
Балалар яшь айырмалары буенча берничә төркемгә бүленеп чыгыш ясадылар. Конкурста классик һәм җирле авторлар шигырьләре яңгырады. Һәрбер катнашучы зур җаваплылык туеп беренчелек өчен көрәште. 11-нче сыйныф укучысы Розалия Журавлева Фатих Кәримнең партизан хатыны шигырен сөйләгәндә тамашачы тындалмады. Катынның кайсы сәгатендә, ул урманның кайсы ягында, нинди юлдан, нинди сукмаклардан барасың син ирең янына? Әйдә дә без татар телендә гел сөйләшәбез. Татар телем ул минем туган телем. Аны мин беркайчан да онытмасмын. Шигырь уку конкурсында бары тик татар телендә аралашкан, туган телебезне өйрәнгән балаларның катнашуы сөендерә. Дөрес, аларның күбесе катнаш гаиләләрдә тәрбияләнә. Шулай ук, бу якларда яшәүче милләттәшләребезнең үз диалектлары. Тик моңа карамастан, телебезгә мәхәббәт, ихтирам зур. Елдан ел балаларның тагы да кызыксыныбрак килүләре, бу инде әлбәттә туган телебезгә, татар телебезгә мәхәббәтне уяту өчен эшләнә торган нәрсә. Һәм инде балалар шул хәтле матур итеп шигырьләрен сөйләгәчтән, димәк, бу безнең үткәргән чарабызның нәтиҗәләре дә уңышлы дип әйтер идем. Катнашучылар Глазовтан һәм Болезина районыннан җыелганнар иде. Паюра авылында татар теле шулай ук фән буларак укытыла. Мондый конкурслар укучыларның сөйләм телен баетырга, әдәбият белән якынрак танышырга ярдәм итә дип саный укытучылар. Чыгыш ясаган бер генә бала да игътибарсыз калмады. Урыннар билгеләнде, бүләкләр тапшырылды. Җиңүчеләр 2нче халыкара Җәлил укулары әдәби бәйгесенең 2нче сайлап алу турында катнашачак. Удмуртиядән Нәзир Нагманов, Эльвира Вахитова, Татарлар. Томск өлкәсенең татар авыллары, алар зур тизлек белән төбәк картасыннан бер үк схема буенча юкка чыга. Зур предприятиеләр барлыкка килә, авыл халкы шунда эшкә урнашып күченеп китә. Авылларда балалар саны кимү, мәктәпләр ябылуга китерә. Сала җәй аенда гына җанлана. Безнең хәбәрчеләр борынгы авылларның берсендә, Тум елгасы буенда урнашкан Казанкада булып кайтты. Елена Сафиуллина дәвам итә. Өлкә үзәгеннән 20 километр ераклыкта урнашкан Казанкага Каларов яисә Спас тракты буйлап бардык. Том шәһәреннән нигез салынганнан соң аның буенча Кытайга һәм Монголияга караван юлы үтә. Казанкада яшәгән халык бу юл белән гомердән-гомер бәйле була. Без Казанкага Бистә Советы администрациясе вәкилләренең халык белән 4нче очрашуга бардык. Себер кырыс кышы алдыннан нинди мәсьәләләр турында фикер алышалар? Существует практика, что люди берут в аренду земельные участки и строят на них очень маленькие домики из, фактически ОСБ-плит, как из опилок. Вот. Очень маленькие, переносные, буквально строят, потом переводят земельный участок в собственность и продают за большие деньги. А эти домики маленькие сносят. И вот чтобы этого не было, в том числе и в правила землепользования застройки, мы вносим изменения по количеству квадратных метров на жилую площадь. Туган авылым минем Казанка дип атала. Бала чагымны кайчан искә төшереп алам. Авыл компактный иде, кичкенә генә иде. 2 улица иде. 2 переулок иде. Бик матур авыл иде. Зеленый авыл иде, чисто иде прямо. Ялан капкасын үтсәң, матур таулар утыра. Туры тауның өстендә игеннәр үсеп тора. Туры тауның астында бер чишмә ага иде. Шылтыр-шылтыр аккан өчен шырлак дип әйтелде. Колхоз вакытларында халык бик күп эшләгән, гөрләп яшәгән авыл, урамнар чиста булган, яшел ширәм келәмнәре урамнарында тулган, дип яза Казанканы искә алып Руфания Закирова. Шәүкәт Манишев, аның бөтен гомере нефть төркеме белән бәйле булган. Эш күп дә бик ответственный бик. Приходилось очень паралла. Анда взрывоопасно. Да, туган авылда трап. Бармы бу авылның киләчәге сезнеңчә? Yok, наверное. Так же будет прозябать. Да, хуже yok. Хуже, если булса, он бы, конечно, решал бы этот вопрос. Кто-то наживается, используя, то есть, дыры в законодательстве, кто-то наживается, а ни территория, ни люди от этого, только страдают. Население очень образованное, очень подкованное и в законодательстве, и во внутренних желаниях. Я думаю, что мы
просто обязаны, имея такую конъюнктуру, да, имея такие места красивые, использовать эти места для того, чтобы в туризме быть на первом месте, если так можно выразиться. Егор Пшеленский фикер буенча, җирлек туристик ресурслары бик күп. Аларны куллану казанлыларның якын киләчәктә тормышын яхшыртырга мөмкинлек бирәчәк. Икенче очрашуда Егор Юрьевич безгә бу туристик объектларга бергәләп сәяхәт ясарга вәгъдә бирде. Бу хакта без башка тапшыруда сөйләячәкбез. Томскидан Елена Сафиуллина, Ягасыр каналы. Һәрбер халыкның ата-бабасыннан калган борынгыдан безнең көннәргә кадәр сакланып килгән шөгыле, гореф-гадәтләре, уеннары бар. Милли көрәш безнең өчен шундый мирас. Татарлар тапшыруында яңа сәхифә. Көрәшчеләр. Һәр атна сайын без сезне татар көрәшенә бәйле күп кенә кызыклы фактлар һәм төрле чор батырлары белән таныштырырбыз. Халкыбыз яшәешенең аерылгысыз өлеше булып торган көрәш иҗатка рухландыручы көч. Бүген сәхифәбез үз иҗатларында көрәшне тасвирлаган язучылар һәм аларның әсәрләре хакында. Идегәй татар халкының тарихи героик эпик шигъри дастаны. Ул Туктамышхан һәм Идегәй әмир турында язылган күп санлы риваят һәм легендалардан гыйбарәт. Идегәй дастанындагы вакыйгалар 14нче гасыр азагы, 15нче гасыр башында Алтын Урда дәүләтендә тәхет тирәсендә барган канлы көрәшнең дәүләтне таркатуга китергән кискен бер чорын сүрәтли. Шигъри дастанда да көрәш турында мондый юллар бар. Көрәшеп барыңны мин йыксам, мин барыңа баш диде. Көрәшеп мине берең йыкса, улыгыз миңа баш диде. Кушагын алып туй итеп, анда майдан күтәрде. 90 башлы урданың 90 угылы җыелып, Идегәй белән көрәш атканда, йыкса йыга белмәде, чалса чала белмәде, барын йыкты Идегәй. Татарстан Республикасының халык язучысы, тарихи романнар авторы Мөсәгыйть Хәбибуллинның Илчегә үлем юк романында шулай ук көрәш сүрәтләнә. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләге иясе Әхмәт Фәйзинең Тукай романында да Сабантуй мәйданда барган көрәш тәфсилләп язылган. Бу романнарны көрәш белән кызыксынучыларга табып укырга киңәш итәбез. Шулай ук татар көрәшен шагыйрь-шагыйрәләр дә читләтеп узмаган. Әлеге тема Татарстанның халык шагыйрьләре Мөдәррис Әгъләм, Лена Шагыйрҗанга да якын булган. Рауил Фәйзуллинның поэмасыннан үзекне без сезгә ишеттерербез дә. Бөтен дөнья буйлап вакансия. Көрәшчеләр кирәк. Көрәшчеләр кирәк. Беләклеләр җитә, теләклеләр кирәк. Даулаучылар җитә. Йөрәклеләр кирәк, көрәшчеләр кирәк, көрәшчеләр кирәк. Бу дөньяда сезнең өчен көрәшчеләр, галәм мөлдерәп карый сезгә. Сезнең кулда иртәге көн һәм кешелек. Сүздә юк, санап килгән авторлар берничәсе генә. Әйтергә кирәк, көрәш бүген дә илһам чыганагы булудан туктамый. Ул рәсем сәнгатендә, җырларда. Булар хакында рубрикабызның киләсе чыгарылышларында. Тормыш яме яшәүдә, яшәү яме гаиләдә. Барыгызга да гаилә тигезлеге, исәнлек, саулык теләп сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин яшәгез.